Исім, фамилия, отчество, нешенші жылғы? Ахметова Айсулу Мұхаммед қызы, 81 жылғы 18 октябрьда тудым. Мен сөйлемекші болам Малик бабай турында истәлектері, менде истәлек исемдә калганнары. Шул ничек миңа мәктәпкә кергәнче мен әле хәтерлим, беренче шуны без йорт сатып алгач, мен хәтерлим, безнең йортны инде иске иде, янда шлаковый пристрой бар иде. Без бин шулай беренче бин иске йортта тордык. Аны әни белән әти әкренрәп шулай ясыйлар иде. Малик бабай шул хәтердә инде, әни белән әти гел сөйлидер иде. Әйдә, Мөхәммәд, Мәскәүдә монда кайтыгыз, урнаштырам сезне дип гел әйтәдер иде Малик бабай. Малик бабай әти белән әни кайткач, табып бирдем шул йортны, шуны алыгыз дип нитте инде ул. Үз каршысында, без Малик бабай каршыда торадыр иде. Гел ярдәм итеп торадыр инде ул. Нәрсә кирәк? Керәдер иде, булышадыр иде. Әти инде субханалла бер качан отказ бирмәдер иде. Малик бабай нәрсә булса сораса, Мөхәммәд, әйдә менә монда барга кирәк дисә, әти безнең 69 бар иде машина. Әти шул машина белән бөтен җиргә барадыр иде. Әлек бик юллар асфальт түгел иде, авыллардан барганда зак барырга кирәк. Шул хәтлек теге кальялы кыен юллар без менә гел Аксуга кайтадыр иде. Шундай 2 сәгать кайтадыр иде, дәме? Шул хәтерлим. Гел ярдәм итәдер инде. Кем булса батса, нитсә тартып чыгара инде машина белән әти безнең. Шул әйтеп, мин әтинең малай булмагангадыр инде, мин икенче кыз булганга, без 6 кыз бит. Мин әтидән бер качан калмыйдыр инде. Гел әти машинаны кабызуга, менә кабыза ишетелә бит, мин чыгып утырадыр инде. Әтинең артына барып җабышадыр инде. Мине калдырмакчы булалар инде, әни кайсы вакыт инде. Кызым, җирак бик, җирмисең. Ярар, кызым, әйдә инде, әти мине бер качан калдырмыйдыр. Мин менә ана шул хәтеремдә калды. Ничек Малик бабай керәде, әйдә, Мөхәммәд, кайдыр барга кирәк ди инде. Мин аны хәтерләмим, мин утырып барган просто по пути. Мин шуны хәтерлим, без килдек бер авылга. Бер бабаң безгә Малик бабайга ясап куйган манара, айның бөтен ниләре белән. Элек бит инде шундый ни түгел, ул аны кулы белән эшләгән инде. Айларын, менә ниләр түгәрәкләре дә бар иде. Эш түгәрәге хәтерлим. Мен анда ана яхшы итеп тирделәр. Теге шул җирмәсен дип машинада инде. Мин әле сорам әйтәм, кая буны? Менә мәчеткә кайтабыз дип инде. Менә субханалла, шул исемдә шул. Соңгылар Советчарның. Бу ада шул иске мәчетне. Браулдан. Ярак иде инде ул. Шуннан әти белән икәү кайттылар, исләшеп баралар иде гел Малик бабай белән. Алда утыр, мин артта инде тыңлап, шул утырып барадыр инде. Кызык хәтирәләре белән. Бик әтигез белән якыннан аралаша идеме? Әйе. Уларның үсешендә нидер тәрбия биргәнме? Әйе, әти безнең гел субханалла гел сөйлидер Малик бабайны гел. Әле Малик бабай үлгәчтә гел искә төшерәдер. Теге акыллы киңәшләре белән ничек Малик бабай әти гел көлдереп сөйлидер, менә кем булса малайлар тотыналар, теге мотоцикл, мопед дип тотыналар. Әти шуны сөйлиде, үзенең булган, үзенең элекке ничек ул мотоцикл алмакчы булган, акчалар эшләгән. Әти безнең бик эшчән булган ул, теге авылда бин барбер нәрсә эшләп була инде. Куяннар асраган ул күп. Пешәннәр нитеп үрчетеп аны, анда бездә бик яшик җырап булмаган, ничектер сатып, нитеп күп акча эшләгән ул. Килгән бу мотоцикл алмакчы булган. Малик бабай әйткән, ярар дип әйтәде. Алабыз дип әйтәде. Бер качан әйтмәгән, юк димәгән ул. Отказ да бирмәгән. Иртәгә менә чыгабыз, иртүк барабыз дип әйтәде икән. Әти иртүк чыктысак ди базарга ди. Миңа ди шул акча алды да бозау бирде ди. Бозау алып бирде. Улым менә моны үстер. Анар алабыз дип әйт, анар аласың дип әйтәде.
Моны инде әти инде нитеп сөйли, менә ди шуны үстереп ди, бөтенебез ди сөт ни ашадык ди, сыерга ниткән моны уже зур үскәч суырга жалко булган даже жәл булган инде. Моны белән бөтенесе туклана башлаганнар бит инде авылда, дөниләр дип әйтиләр. Безнең авылда бит инде сөт бит инде самый кирәкле әйбер. Шулай итеп мотоцикл хыялы Үзеңнең да анар үзен. Үзеңнең истәлекләр Абдулмәлик бабай турында. Кайчан син хәтерлисең? Мин әле хәтерлим ничек бөтен мәҗлесләргә, ниләргә чакырадыр бит инде. Айгөлнең никахына. Да менә. Шундый матур итеп анда туры сөйләгән. Аның видеосы да бар әле. Айгөлдәме инде. Мәдрәсәгә йөрдегезме сез? Әйе. Мәдрәсәгә. Мәдрәсәне ясагач, Ансараби белән Мали бабай җирделәр бит инде. Анда бит элек ни ясыйлар, стиральный машиналар, ремонтлыйлар. Мали бабай белән Ансараби каягына барып бетмәделәр, алар танышлары белән шулай сөйләшеп, шул кичкенә бинаны янында хәзер анда кибет бит. Шуны вещь ремонтладылар. Ну, жуып, нитеп чыкты без. Иң беренче ниләргә булышадыр, тәрәвих намазлар булар, анары ифтарлар буладыр. Идәннәргә җәеп, ошо клёнкалар әзерлидер. Анда бик ярдәм итәләр, бик субхана әлек шул вакытта. Һәр көн авыз ачтыралар. Чаршау белән бүләләр, бер яртысында хатыннар, яртысында